Сәлам дуслар. Менә кыскача гына кыш көнеге авыл иртәсенең күренеше дип әйтимме? Менә хәзер әле кыш булгач менә рәхәтләнеп йоклыйбыз. Сәгать 6-га хәтле. Ха, язгы чәчүләр башланса, үзгәрә инде бу режим. Бездә бәрен тора башлыйсы була. Пока әле действительно рәхәтләнеп йоклыйбыз сәгать 6-га хәтле. Беренче эш итеп жуынабыз. Менә шулай. Шулай. Аннары менә шулай иттереп малларга әзерлибез. Абзарга кергәч беренче эш итеп осланы җыештырабыз. Менә кәкәй итеп тутырганнар монда. Менә тегермәннән он алабыз да, икенчесе әзерләнә торсын дип, тегермәнне җибәреп куябыз. Менә осларына чиста салам җыеп, ошарларына бирәбез, ошайтырып. Менә шулай ошалаталар. Менә бу якта кәҗәләр. Вот. Алары хатын карый аларын. Asa аның обязанности, һәр кешенең үзе. Нең монда вот шулай иттереп бүленгән. Аннары менә абзардан чыккан тиресне менә монда тиреслеккә өеп барам. Вот, бүген әзрәк җиллерәк. Менә малларга биреп кергәч кенә үзебез иртәнге чәйне оештырабыз. Пока әле менә балаларны уятмадык. Үзебез тынычлап чәйләр эчкәннән соң аларны ашатабыз, эчертәбез. Аннан менә шулай иттереп утырып китәбез, төялешеп машинага, без эшкә, бала-чагалар укуга.